Карагыз, минем ике сорау гомумән. Син бераз кычкырып сөйлә дә. А, я, я. Әзберәк ишетәм. Сез каты сөйләшәсез. Әйе. Начар ишетәсез. Анысы әйбәт инде. А, беренчедән мине кызыксындыра сезнең гаилә тарихы. Ә икенчедән менә бу мөхаҗирләрнең ничек монда килүе. Әйме, сез бит ул турыда сөйләдегез, менә мин күргән идем. Ничек гомумән монда татарлар күчә башлады? Әйме, теге Исхакыйлар, Максудилар килгән вакытта әле монда инде татарлар булган бит инде, әйме? Вот кайчан алар күчә башладылар, нигә күчә башладылар, ничек алар гомумән монда, ничек алар монда сәяхәт иткәннәр? Вот шул турыда бераз сөйләгез. Минем исемем, үземне танытыйм. Мин исемем Абдулвахид Ирдан. Әйе. Мин 1949 тугымны, 72 яшендәмен. Әйе. Без инде Төркиядә туган Казан татарларыбыз. Безнең бабайлар мөхаҗир булып 1893 елларында башта Башкортстанның Күгәрченлек районы Акман авылында, хәзер Ибрай авылында булганнар. Аннан күч итеп Орынбург, Каргалыга килгәннәр, мөхаҗир булып. Каргалыда безнең Шаһи мулла бабай анда муллалык ясаган. Сагит авылында, Каргалыда Сагит авылы бар икән. Аларга Аннан соң инде Урысиядә ул вакытлар тормышлар әйбәт булмагачтыр. Урыслаштырма һәм христианлаштырма һәм исемнәрне үзгәртү өчен урыслардан дигәннәр, без монда урыслар безгә рахат бирмәйчәк, без инде Төркиягә мөхаҗир булып китик дигәннәр. Анда безнең Шаһи мулла бабай зур әти инде. Биш баласы, биш малае белән Төркиягә килгәннәр. Алар инде андан Орынбургтан, Каргалыдан шулай машиналар белән, ат арабалары белән, аннан соң базан поездлар белән Одессага килгәннәр. Украинаның хәзерге Одесса шәһәре бар бит һәм анда урнашканнар. Аннан инде падишаһ боларга кеме, вапур җибәреп, Истанбулга төшкәннәр. Таби, ул инде Орынбургтан чыгалы юлларда 6 айда озак вакытта Истанбулга килгәннәр. Баба инде биш малае белән Истанбулга килгәч, Бурсада безнең татарлар бар икән анда, алар белән аралашканнар. Бурсада каплыҗаларга килгәннәр инде турист буларак күбесе. Шунда сөйләшкәннәр. Искешәһәрдә татарлар бар. Без дә анда ул якка барыйк дигәннәр. Анда аннан инде Искешәһәргә монда килеп безнең монда Искешәһәр чакырымыннан 70 чакырым теге якта Татар Усмания авылы бар. Татар Усмания авылына ул вакытлар патшаһлар ул якларга җир бирегез, анда урнашыгыз дигәннәр. Әмма болар килгәндә кыенлык булганда инде акчалары юк икән, нәрсә каралары юк икән. Соңрадан андагы Усмания авылына урнашмак өчен күрше көйле авылдагылар разый булмаганнар күбесе. Аннан соң бер аскер Миралай бар икән. Махмудия районында. Ул Миралай шейдә булган инде. Урыс сугышында, Урысиядә булган. Мин дигән татарларны беләм. Сезгә дә мин сезгә күз йомармын, сез китеп Османия авылында урнашырсыз дигәннәр инде шулай. Шулай итеп Османия авылына бармадан әүвәл югарыда бер Булгар, Булгариядан килгән мөлтәҗиләр авыллары бар анда, мухаҗирләр дибез без аларга. Булгаристаннан килгәннәр. Ул авылда югарыда тау төбендә инде анда бер чишмә бар икән. Ул чишмәнең югарысында алар алар 6 ай кадәр бер вакытлар анда яшәгәннәр инде. Анда су булгач сыңырадан Түбәнгә, ул авылдан 4 чакрым түбәнгә төшкәчтен, ул вакытлар Усмания авылы юк икән. Безнең татарлар анда баргачтын бер тәнә Хаетдин абыйның йорты бар иде хәзерге вакытта. Ул йортның янында кые казганнар инде. Тирән кые, анда су тапкачтын, 12 чакрымнан, ул вакытта ул ерләрдә 12 чакрымнан су чыга бер. Анда су тапкачтын, эй дигәннәр инде, менә монда су таптык, без монда басуларда эшләргә, монда урнашыйк дигәннәр. Инде атына менеп чабып, безнең югарыдагы авылдагы татарларга хәбәр биргәннәр. Алар да Сыңгырадан, ул Урхания авылыннан 4 чакрым түбәнгә төшеп, Усмания авылына.